Сугыш шырытылларының сугыш афатын үз җилкәләрендә тотаган ветераннарның теләкләре бер. Киләчәк буыннар тынычлыкта яшәсеннәр иде. Һәр намаз артыннан шулай дип дуга кылучылар арасында Таисия Павловна да бар. Бөек Ватан сугышы ветеранының тормыш юлы турында хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов язмасында. 1943 елда Германия сугышта реванш алырга әзерләнә. Германия Совет гаскәрләрендәге Т-34 һәм КВ танкларынан колышмаган яңа Тигр һәм Пантера танкларының Орел һәм Курск тирәсендә Кызыл армия фронтын өзә алуга өметләнә. Аларның яңадан Мәскәү юнәлешендә һөҗүм ясауга булышлыгына исәп тота. Совет командованиесенә үзенә каршы әзерләнүче һөҗүм планнары билгеле була. Бу вакытта Таисия Павловнага 19 яшь тула. Biz armiyada şunda kaldık. Bizge kişi kirtmediler. Bizne kirtip jiberdiler de biz şunda durduk. Үз теләге белән сугышка китеп, ирләр белән бер сафта торган, Смоленск, Варшава, Луков, Рембертов, Модлин, Ирак өчен барган көрәшләрдә катнашкан, батыр йөрәкле, ватанны, туган җирен чын күңелдән ярата белгән Таисия Павловна 9 май алдыннан сугышта булган вакыйгаларны искә ала. Тик хәзердә күзләре яшьләнә. Oyak kiyimleri bulmadı, bizning kiyimlerimiz var iyi, bizning kiyimlerimiz bilen jürdük. Şundan soň bizni pulemyotga koydular. Pulemyotga koydular dagın, men starший bolup hizmet ettim. 1944 елның 17 июнендә Совет гаскәрләре Польша чиген узалар. Таисия апа әнисеннән хат ала. 1926 елда туган энесен Вячеслав Дечковны да сугышка алганнар. Әнисе 2 кечкенә кызы белән калуын авылдагыларның бик авыр булуын әйтә. 1944 елның июль ахырына Варшавага килеп җитсәләр дә, Совет командованиесе һөҗүмгә күчми. 1 августта Варшавада оккупантларга каршы восстание күтәрелә. Ләкин ниндидер тышкы сәбәпләр аркасында баш күтәрүчеләргә Кызыл армия ярдәм итми. Ниһаять, 1945 елның 17 гыйнварында Варшаваны азат итәләр. Таисия Павловна Варшаваны азат итүдә катнашкан өчен за освобождение Варшавы медале белән бүләкләнә. Кызлар отделениесе бик күп хәрби объектларны дошман һөҗүменнән саклап кала. Луков, Рембертов, Модлин, Ирак шәһәрләрен фашистлардан азат итүдә катнаша. Оныкчыкларны үстерә, үзенең сугышта булган хатирәләрен сөйли. Без әнинең сугышта булып шушы яшькә җиткәне өчен бик горурланабыз. Бүгенге көндә ветеран туганнары белән яши, оныкларын караша, үз аякларында йөри алганга сөенә. Киләчәктә шундый куркыныч сугышлар булмас дип ышана. Искәндәр Гыймалдинов, Алексей Куликов, Татарстан ялыклары.